Өлкән яшьтә булсалар да иҗаттан, кул эшләреннән аерылмыйлар. Татарстанда пенсионерлар өчен халык иҗаты конкурсы дәвам итә. Конкурска бөтен республикадан меңләгән катнашучы үз эшләрен тәкъдим итте. Эшләнмәләрнең күплеге һәм төрлелеге хәтта оештыручыларны да гаҗәпләндерде. Буяулар, пумала, киндер тукыма, иҗатка омтылу. Табигатьнең гүзәл күренешләрен ясау өчен барысы да кирәк. Татьяна Самойленкоға 63 яшь, профессиональ рәссам түгел. Иҗат белән пенсиягә чыккач шөгыльләнә башлаган. Я ее называю «моя пандемийная», потому что краски остались в студии, мы оказались заперты полностью вот в своих 4 стенах. Иҗатка тотынуым пандемияга бәйле. Буяулар студияда калды, без үзебезнең фатирга бикләндек. Бер ай өйдә утырдым. Калган буяулар белән рәсемнәр ясадым. Ул ире белән яши, эшли, Россия буйлап сәяхәттәргә ярата. Кайчагында сәяхәттән соң киндергә сүрәтләр төшерә, осталыгын камилләштерә. Баштарак кыенрак булса, хәзер кайбер эшләрен конкурска да тәкъдим итәрлек тәҗрибә туплаган. Возраст – это действительно только маленькая веха для того, чтобы начать все с нуля. Действительно, жизнь на пенсии только начинается. 60 яшьтән узган кешеләр арасында мондый талантлар республика буенча меңнәрчә. Алар өчен иҗади конкурс үткәрелә. 2 айда 6000-гә якын материал җыелган. Мы воочию убедились, насколько же богат этот мир ветеранский. То, что старшее поколение. Без ветераннар дөньясының никадәр бай булуына үз күзләребез белән инандык. Өлкән буынның заман белән бергә атларга тырышуы безгә дә этәргеч бирде. Яңа конкурслар, проектлар игълан иттек. Бәйләү, тегү, агач чыку, металлдан әйберләр ясау. Булар барысы да өлкән буын хезмәте. Иң өлкән катнашучыга 94 яшь. Сайлап алуның катлаулы булуы турында эшләрнең төрлелеге һәм матурлыгы сөйли. Конкурста 10 номинация, җиңүчеләрне кыйммәтле бүләкләр көтә. Фарис Мөхәммәтов, Александр Шмагин, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.